Аннары менә статистика алып барам дидең, статистика алып барасыңмы син тамашачыларың арасында? Күбрәк нинди яшьтәге тамашачылар килә концертка? Нинди процент анда 18 яшьтән 25 яшькә кадәр алып барыламы шундый исәп? Монда әлбәттә статистика бар. Безнең тамашачылар, минем тамашачылар яшер батырын түгел, өлкән булган тамашачылар миналарны бик яратам, көтеп калам һәр вакытта. Иң беренче көннәрдә безнең концертларыбызга шулай ук яшьләр дә бик күп йөрде. Әле дә йөриләр. Хәзер инде әйтик, менә мәхәббәтем дигән җыр чыккач, яшьләр саны бик нык күбәйде. Кызлардыр инде ул бигрәк. Кызлар да, егетләр дә бар, чөнки күп кешеләр нәкъ теге шушы җыр белән үзләрен сөйгән җырларына нидер кул сорау ниләре булды. Бик андый күренешләр бик күп булды. Гомумән соңгы еллардагы менә яратканым бер генә кебек җырлар чыккач, инде яшьләр саны күбәйде. Кул сораулар күп булды концертларында. Үзең кайчан сорыйсың инде? Дип дежур гына сорау биреп куйдым. Беләм тәгаен төгәл җавап булмаса гына. Булай гына сорап куйдым. Һәм менә яшьләр килү концертларына монда синең үзеңчә ничек уйлап караганың бармы бу хакта? Син күпмедер өлештә тәрбияви политика алып барасыңмы? Менә милләт парвар шул милләткә таба әйтик татар телен үстерүгә өлеш кертәм дип уйлыйсыңмы? Уйланганың бармы ул турыда гомумән? Әлбәттә, мин алай дип уйлыйм һәм шул көйдә эшләүчеләрнең берсе дип тә үземне саныйм, чөнки без үзебезнең беренчедән татар биюләрен концертта күрсәтәбез әйме. Үзебезнең халыкка хас булган гармон баянның татар телендә аралашу һәм инде чагыштыру менә концертта бара, элекке замана белән әлеге замана нинди матурлыклар, әлеге иде саф хисләр менә чын хисләр, бөтен нәрсә ничек бу дөньяда виртуаль хисләргә алышып барган турында ниндидер чагыштыру бар. Әлбәттә, инде күп кеше аны аңлап та бетерми, аңлаганы да бар, шуңа күрә кайгырган кешеләр дә бар моның өчен. Бу артистның төп бурычы дип уйлыйм, үзебезнең телне югалтмаска инде. Шулай да бик авыр нәрсәсе, менә син бу чиракта авыз ачып, анда менә без әйдәгез телне саклыйк, алай әйтеп кенә син ул телне саклап калмыйсың, син үзеңнең эшең белән, үзеңнең җырларың белән тамашачыларны татар теленә тартырга тиешсең. То есть татар теле аларга шулкадәр кызык булырга тиеш. Мәсәлән, әйтик, Таркан дигән җырчы бар, менә мин аның каверын җырлаш кызыксына башлаган өчен Төркия дөнья күләмендә шул ук Төрки дөнья дип, Турция дип әйтгәндә, турк телен бик белеп бетермәсәләр дә, менә Тарканның җырлары аша бөтен дөнья восточный мотив дигән нәрсәне белде бит инде. Менә бу кешегә мәсәлән, менә уже хәйгел куярга мөмкин. Менә безнең татарлар арасында да менә шушындый җырчылар чыкса, дөнья күләмендә тормый торган, үзебезнең моңнар белән әйтик, үзебезнең баяннанда, үзебезнең колорит белән. Менә шушы урында бөтен хәтта урыслар да татар телендә тырышып җырласалар, менә бу очракта әлбәттә дөрес ход дип әйтик, булар дип уйлыйм. Безнең яшүсмер вакытта Василий Фаттаховның туган як җырын минем бөтен урыс дусларым бергә уйнап үскән. Яттан беләләр иде әлеге җырны. Менә шундый рухта кирәк, әйме? Менә. Аннары тәрбияви як дигәннән шушы милли җанлы һәм татар телен үстерүдә күпме өлеш кертүдән кала. Тагын миңа калсам, син ничектер үрнәк бирәсең яшьләргә әти-әнигә карата булган мәхәббәт һәм хөрмәткә. Шул социаль челтәрләрдән күрәбез, никадәр һәм концертларында күрәбез, никадәр син әти-әнигә аерым басым ясап хөрмәтеңне күрсәтәсең. Һәм әйтәлем менә Ришат Төхвәтуллинны шундый дәрәҗәдә милләт җанлы, үз телен белүчән егет итеп тәрбияләгәне өчен Ришат үзе әти-әнисенә нәрсә өчен рәхмәт әйтер иде? Ул нәрсә өчен аеруча рәхмәтле? Тәрбиягә килгәндә, гаиләдә тәрбиядә килгәндә, менә күп сөйләшергә туры килә кешеләр белән, инде күп кешеләр белән аралашкач, мин күп нәрсә ишетергә дә туры килә. Гаиләдә бик яхшы кешеләрне беләм, бик тәртипле, шундый акыллы, белемле,
sabır kişilerini bilemeyim. Şunday yaxşı gaileden bir şakta şunday balaları gailede turib kela yoki türmede oturgan yoki şunday işimlikka birişken, narkotikka birişken kişiler, gaileler bek ko'p. Manda ati anisinin terbiyesinde gine turmuy diyesim kelar. Her bir balada, her bir kişide o'z joni bor. Ham endi aytasim kelar, mana bizni ani bilashaptan endi atigil ishda bo'lsa ertandan kechga qadar ani bizni endi so'z bilan mana kishi o'rnagida mana bulay yerga yaramay, mana ishib yerga yaramay, mana bulay so'ginib, bulay natiga narsa tilasa narsa so'lab yerga yaramay, ishirga yaramay. Mana ish bilangina yaratdilar bitnar. Bizni bilashaptan gil ishlatalar edi. Aytik jey bo'yi shugundir durchar diktaranda pisugishini ishlaydir egaymi. Jey bo'yi balashaqlar benim do'stlar ko'bisi endi o'ynay bersalar bilan deydi, degan rahatlanib yo'laytsalar biz endi gil ishda edik. Anasının peshani barangisi anda tege 10 so'ti baqsha turunda so'z bormi? 40 so'ti barangi anda jey bo'yi shuni ishlaysin. Mana shulay ishlab yolning da ig'imman ishlangan ishingning da qadrin bilib bu turmushdan indir yaxshilikqa umtilu ul bizga atiyanidan kelgan ul shosha ati bir qachonda ishib duraklanib yurmadi, ani bilan talashmadilar. Mana alarga qarab endi mana alarga qarab menda bir so'zsiz da sen alarga yarorat alar kubut bularga tirishasың. Mana bu alar o'rnagida o'sdik. Mana demak xizmat eng yaxshi tarbiya. Sen bergan so'rovga kelganda da qachon endi nikohga kelasan? Bu so'rovga men bek javobli qarim, chunki ikkishar ishar topqir ilanasa kelmayapti. Artistlarning turmushini ixtibor etsangiz, ko'pda yo'q, bunda artistlar dinladimi? Umuman endi. Umuman artistlar endi birgina aylanmaylar o'sha. Mening tilagim endi birgina aylanargan. Demak saylanasың. İzleysin. İzleysin degan şeymi? Şunu esga aldım, so'nggi bir 3 yilda umuman qoyadir bargan bo'lmadi, qoyadir tanishgan da bo'lmadi, vaqt da bo'lmadi deganday. Mana öyle bismillah bu yilgina ko'z ochildi, shuna ko'ra endi Alloh bersa, Xudoy nasib etsin tezroq endi aylanarga. Mana sening uchun To'xta, ele tarixda birinchi topqir Rishad og'zidan bunday so'z eshitdim. O'zining da tilak bildirib tezroq bo'lsin endi degan. Amin. Rustam, bugün bir girta turdim, shuna ko'ra bosh mavzu yarib. Nasıl söylegan anlamayman.